Үзебез дә хәзер бит инде бабайлар, әбиләр. Хәтта уйланасың, тормыш, оказывается, теге гел бер генә төрле барган кебек. Йөрәк картаймаса да, әмма ләкин вакыт барган саен эшләгән эшләргә инде үзебез бер буын бит хәзер. Менә, сөбханалла, уйлаганда, без хәзер үзебезнең тормышта җыела башласак, дүрт буын җыелабыз өстәл артына. Әткәйләр, әнкәйләр, без, балалар, балаларның балалары. Шулай бит инде, дүрт буын. Бу бит әле моңарчы мондый хәлнең булганы юк иде. Өч буын җыелып, әле кичә генә сөйләшү булды Мәдәния апа белән, сез беләсез инде, мин әйтәм. Ул бүген ишеткән дә шуны Гөлнара Зәкәрина, мин кайтам да мин кайтам. Мин әйтәм, Мәдәния апа, 65 тән соң, мин әйтәм, чыгу тыелган районнарга. Туктатып булмый, менә кайтам. Мин әйтәм, Менә мин булышам әле, шуны эшләргә, моны эшләргә. Ул инде тарих түгел, ул авыл тарихын җыярга, это, язарга җыенган уже. Шуның өчен кызыксыну бик көчле. Әгәр дә инде менә шундый безгә бирелгән икән беренчелек, моны кулланырга кирәк, чөнки барыбер бу эшне кемдер башкарырга тиеш. Кем башкарганчы, давайте без башкара башлыйк. Барыбер менә, әгәр дә инде без әнәк турында күбрәк әйттек, инде Әнәк агрофирмасы монда, Фарис Раевич монда утыра. Без инде ничә авылда эшлибез, Фарис Раевич? Актаныш ягында 17 авылда. 17 авылда инде авыл советлары да. Әйе, шуның өчен инде без уйлап бетерәбез агрофирмага кергән авыллар буенча. Чөнки бит инде суммалар әйтелде. Моны барып башкарып чыгармыйча булмый, чөнки мондый мондый мөмкинлектән файдаланырга кирәк. Чөнки бу эшнең башкарыр өчен кирәк ике-өч архивта эшләргә кирәк. Татарстанны гына түгел, ә Башкортстанныкы белән дә, Оренбург белән дә. Менә әйтәбез бит әле, Такталышларда, значит, җикерәш бара дип. Значит, Гамил абзал буенча да сүз бара. Алар килеп безнеке дип, без әйтәбез безнеке дип, тарих бит нитәргә кирәк. Документ кирәк бит, һәрбергә документ кирәк. Тем более, әле без моңарчы сезнең белән җиргә бер вакытында хуҗа булган кешеләр түгел идек. Менә без сезнең белән шушы вакытка җитеп килгәнбез икән, бу бер яктан бәхет, чөнки әле дәүләт тарафыннан сиңа җир бирелгән. Элек инде үзеңне яшәгән квартирдан 24 сәгатьтә участковый килеп өйдән дә чыгарадыр иде. Без бит шундый замана кешеләре. Шуның өчен Мондый мөмкинлектән җегетләр, авыл советы җәлекләре, сезнең хәзер, мин әйтер идем, сездән күп әйбер тора, халыкны аңлатырга, шикәртергә, авылда бар шундый барыбер, значит, теге әйтәбез инде, успешный кешеләр, более, значит, күбрәк акча эшли торган мөмкинлекләре бар, әллә ни күп акча сарыф ителми, әллә ни күп сарыф ителми. Сразу бүген акчаны тот та бир дип әйткән кеше юк әле, но әмма ләкин Мин әйтер идем, менә шушы мөмкинлектән инде арчалар көтә, бүтәннәр көтә. Кызыксыну күбәйде. Менә сез уйлап карагыз, без сезнең белән тугызынчы майда чыгабыз әткәй белән бабакайларның, әбекәйләрнең фотографиясен күтәреп. Берәү дә бит килеп, значит, сиңа карый, әһә, бу шуның баласы, әһә, бу шуның бабасы икән. Менә безнең авылга китсәң, без әнкәйдән сорый идек. Әй, улым, ул безнең туган инде, ул, әй, ата ягыннан туган. Әнкәйгә 100 ел, ул белми, значит, ну, әгәр дә караса, менә бүген бит без, мин әле гаҗәпләндем бүген, гаҗәпләндем, мин шатландым, мактанычлар бүген үзләренең менә шушындый зур эшне алып барганнары. Ни өчен дигәндә, карасаң, бер авылдан, әкәч, ике-өч кенә нәсел икән, дүрт кенә нәсел икән, шулай бит инде. Менә шулай нәсел җебе әкәч зур икән. Шуның өчен инде Моннан файдаланып, безгә сезнең белән берлектә эшләргә кирәк. Чөнки әгәр дә инде менә бер җитәкче булганда, шушы эшләрне барлап барганда әйдәме, берәү дә калышмаска иде, теге әйдә башта моны эшләп, әйдә тегене. Актанышка бирелгән икән беренчелекне, бүген эшләргә кирәк. Тем более, значит, Гөлнара Закариевна Минтимер Шәриповичка кереп, значит, Минтимер Шәрипович инде миңа икенче мәртәбә әйтте, кайтыгыз, эшне башлагыз, дип. Шуның өчен мин әйтер идем, менә шушы Үлемсез полк акциясе дә бит инде зур Күтәрерлек. Значит, минем, дөресен әйткәндә, мине оныклар чыга бит. Оныклар күтәреп чыгалар күрмәгән бабкай турында. Тарихта укытмыйлар хәзер. Әнә менә ләкин без үзебезнең белгәнне сөйлибез шушы үзебезнең әткәй-әнкәйләр турында. Шуның өчен аннан соң бит әйтергә кирәк, материаллар да күп. Хәзер бит галәмәт материал. Бер кич утырасың, кемне генә очратмыйсың, нинди генә хәлләрне яздырмыйсың, әнә мәләкил вакытына барлап барсаң, үзе бер китап килеп чыга. Үзе бер китап килеп чыга. Менә тормышлар ничек үзгәрде, слушай. Менә ничек менә шушы коронавирус безнең аяктан күпләрен җыкты, значит, әле шундый әйбер белән көрәшү бара бит инде, көрәшү бара, настоящий образом әйтте бит әле. Гөлнара Закариевна, бер егетебез югалтты, шушы эштән бара торган дип. Менә опять какой-то бер эшне тагадан башлап җибәрергә кирәк. Шулай бит инде. Опять кеше юк, кешене башларга кирәк бу эшне. Шуның өчен менә минем инде әйтәсем килә, без бүген әнә чыгыш ясап, мин әнә әткәем үзебезнең Алла бирсә авылда барыбер шушы эшне ныклап башларга, алып барырга, озак сузмый гына инде. Аның инде безнең язылган нинди нинди эш, кем эшләргә тиеш, кем җыярга тиеш заявлениеләрне, кем эшләргә тиеш, болар барысын да безнең теге вообще әйтеп әйткәндә дорожный картасы бар. Алла бирсә, без моны эшләп чыгарбыз. Менә Фарис Гаязовичка бит инде әйтеп булмый, ул бит инде безнең Такталачыктан, авыл советына керә бит, әйеме? Ә? Әфү, Теләкәйгә керә, гафу итегез, Теләкәйгә керә, шулай бит инде. Ну, Фарис Гаязович инде күренекле безнең агрофирма җитәкчесе. 25 мең гектарны җитәкләп алып барган кеше, ике районны алып барган кеше. Аның Фарис Гаязовичның түгел, Әнәк агрофирмасының үзгәрүе. Ул хуҗа Нурбаянның булуы, слушай, ул бит бер тарих. Без, әгәр дә карасаң, әйеме, күп әйберне без эзли башлыйбыз архивта. Без аның архивының кая икәнен дә белмибез. Әмма ләкин килеп терәлгәчен, любой җиргә барып эзлибез. Шуның өчен бу форсаттан файдаланып, безгә бу эшне башларга кирәк.